Безгә оптимист булмый ярамый, Илфат туган, чөнки без балалар белән эшлибез. Өлкәннәрнең пессимистлыгы да бик хәттин ашкан. Безнең быел бик авыр ел булды. Аны укучыларыбыз яхшы белә. Шуңа да карамастан без киләсе ел өчен борчылмыйбыз дияргә була. Чөнки министр белән сөйләшендә Шамил Хамматов безгә акча вәгъдә итте, кагаз вәгъдә итте, типография белән сөйләшендә безне иң беренче чиратта басачаклар, бернинди проблема булмаячак. Әлбәттә без үзебездә тик ятарга җыенмыйбыз. Менә коммерция директоры Атлас Гафиятовны билгеләдек. Ул спонсорлар эзләү белән мәшгуль булачак, акча эзләү юлларын табачакбыз. Һәм без үзебездә инде хөкүмәт алдында, шулай укучылар алдында бурычлы булып калмаска тиешбез. Менә бүгенге сөйләшүдә шул хакта барды. Укучыларга газетаны ничек тә әйбәт итеп җиткерү мәсьәләсе. Өлкән газеталар төрлечә укучылар өчен көрәшәләренә подписка барган вакытта бу бигрәк танык сизелде. Төрле лотереялар уздырып карыйлар, концертлар үткәрәләр, газеталарын эшкәртеп карыйлар. Безнең мондый мөмкинлекләребез юк. Без инде акчабыз да юк аңа. Шуңа күрә без фақат әйбәт материаллар биреп кенә укучыларны канәгатьләндерә алабыз.